Исламов Фирдәүзов агылы. Күп еллар шөгыльләнәм Бөек Ватан сугышында ятып калган якташларны эзләү белән. Башланып киткәнде әниемнең ике абыйсы һәлак булган. Шуларның үлгән юлларын үлгән җирләрен эзләп башланып китте. Һәм дәвам итеп авылдашларның инде сугышта булган, югалган, эзләп шөгыльләнеп шулар белән күп еллар. 2000 менә сайтта имена из солдатских медальонов дигән сайтта килеп чыкты ТМТК районыннан призванный авылдашыбыз Миннегулов Әхмәт. Ул табылган, аның бессмертный медальоны табылган 2004 елны санитарный яма дип атала инде. Шунда. Шуннан соң ничәдер еллар үткәч, мин шалтыратып поисковый отрядка чыгып инде, без сөйләшеп, безне чакырдылар медальон тапшырырга, монда музейга дип инде, или туганнарына. Шуның белән без юлга чыктык. Кабер-таш ясап инде, безне каршы алдылар. Зубцов дигән шәһәрдә без, значит, Московский гора дигән җирдә булдык. Потом инде без киттек Берегин дигән мемориалга, анда таш куеп, анда безгә медальон тапшырып, анда бик күп безнең якташлар һәлак булган. Ржевский мясорубка дип атала иде, ул 2 елга якын сузылган бик күп авыр сугышлар. Миллионга якын совет солдаты, төрле источниклар буенча 2 миллионга кадәр совет солдаты һәлак булган, яраланган, югалган, пленга төшкән. Шундый бик каты сугыш булган җирләрдә булып кайттык инде без. Хәзер менә алып кайттык медальонын. Бүген инде Алла бирсә тапшырырга дип без музейга, Азнакайның музеена инде.